миләштерем халкындарда туңып коелган дигән ярың көтә тидер кебек ямыштар жуалыдан уелган утлы миләш ботактары тәлгәш миндә утта бер ялкында ике көндәш Миләштәргә уттар кабынганда агынып кайткан тауган ягыма аңлармы дуттар серен сисәм үлмәк мәхәббәтем хакында утлы миләш ботактары тәлгәш миндә утта бер ялкында ике көндәш утлы миләш ботактары тәлгәш миндә утта бер ялкында ике көндәш утлы миләш ботактары тәлгәш миндә утта бер ялкында ике көндәш утлы миләш ботактары тәлгәш